Сәлеметсіз достар, менің исемім Зилия Файзуллина, һәм бүген мен сезне Салават күпері һәм Сабантуй журналларының эчтәлеге һәм үзенчәлекләре белән таныштырам. Салават күпері балалар журналы менә инде 32 ел буе Татарстанда татар телендә бик күп төрле берничә буын татар балаларын үстерде. Мин үзем дә кичкенә вакытта нәкъ менә бу журналны укып үстем. Хәзер біз аны туганнан 7 яшькә кадәр балалар өчен тәкъдим итәбез. Һәр журналыбыз һәр журнал аерым бер темага багышлана. Мәсәлән, кулымда тотып торган сан ул безнең балыклар, ягъни су асты дөньясына багышланган. Күргәнегезчә, биредә безнең төп героебыз ул балык һәм ул диңгез астында сәфәр итә. Төрле су җәнлекләре белән танышып, ниндидер дә бер файдалы нәтиҗәләргә ирешә. Мәсәлән, бу очракта ул медуза белән күрә. Һәм без монда күрәбез медузаның татарча, русча һәм инглизчә әйтелешен. Шулай ук QR-код аша без YouTube'тагы һәм гомумән бөтен социаль челтәрләрдә булган видеолар белән дә таныша алабыз. Бу очракта, мәсәлән, медуза турында татар телендә балалар өчен 2-3 минутлык тапшыру. Рәхим итегез. Без беләсем килә проекты белән танышабыз. Биредә кыска гына видеода искиткеч матур су хайваны. Ул үтә күренмәле, чөнки тулысынча диярлек судандыр. Шулай ук журналыбызда безнең балаларның бик яраткан сәхифәсе күңелле Әлиуба бар. Журнал битләрендә ул менә булай. Биредә, мәсәлән, без П һәм Р хәрефләре белән танышабыз. Балалар шул хәрефкә башланган сүзләрне рәсемдә таба, әлбәттә язып чыга, инде QR-код аша без кабат видео карыйбыз. Махсус Күңелле Әлиуба каналы. Күңелле Әлиуба проекты менә инде ел ярым тормышка ашырыла. Әлиубаның һәр хәрефенә без инде видеоклип төшердек. Балаларга ул ошый. Бирдә, мәсәлән, мин әйткәнемчә, П хәрефе турында сюжет. Безнең төп геройларыбыз ул Алмаз һәм Зөбәйдә Гәрәевлар. Телевизионда балалар бакчасында бик матур иттереп, янакта часкалар ясый, фотога төшкән идегез. Әйе. Менә шуның өчен рам ясый. Күргәнегезчә бара. Һәм биредә без төрле анимациялы персонажлар күрәбез. Мәсәлән, күрәсезме? Бу хәрефе биредә Зөбәйдә һәм Алмаз белән аралаша. Бигрәк күп күрәсез икән. Беләбез шул. Әйдә без бергәләп кабак туйбыз. Син башла. Үзә күзәтәм, сидәтем бар. Песи. Дөрес. Биредә хәрефкә башланган сүзләрне өйрәнәләр, төрле уеннар уйныйлар. Шулай дип әти белән кыз бик күңелле итеп безнең татар әлифбасын өйрәнәләр. Шулай ук хәзер инде безнең Зөбәйдәбез хәрефләр белән танышты. Шуңа күрә без бергәләп хәрефләрне ижекләрне сүзләргә кушып укырга өйрәнәбез. Рәхим итеп безнең каналны карагыз, балаларыгызга, укучыларыгызга тәкъдим итә аласыз. Шулай ук балаларның иң яратканы ул әлбәттә Салаватиклар. Бу шулай күптән түгел генә оешып килгән балалар төркеме. 6 баладан торган, алар без кичкенәдән яратып җырлаган җырларны үзенчә, заманча итеп башкара. Бүгенге көндә без 33 клип яздырдык, 30 җыр, һәм алар 1,2 миллион артык карау җыйды. Бу инде минем өчен куаныч, сөянеч һәм горурлык, чөнки 1200 бала бүгенге көндә рәхәтләнеп безнең белән Салаватиклар белән бергәләп татарча җырлар өйрәнде. Шулай ук рәхим итәм, Салаватикларның үзләренең YouTube каналы бар. Шулай ук төрле социаль челтәрләрдә әлеге проектларның видеоларын күреп була. Мәсәлән, һәрберебез белә торган Күбәләгем җыры, татар халык җырын тыңларга тәкъдим итәм.
барышында без чып-чын күбәләкләр тотып барадык. Төмәне татар телен белми, монда караоке формат, шуңа күрә җырны күреп һәм текстты кабатлап була. Салават күпере универсаль журнал. Аны өйдә дә бала белән шөгыльләнергә мөмкин. Мәсәлән, мин үзем шулай итәм, кичләрен без әкиятләр укыйбыз, төрле ябыштыргычлар ябыштырабыз журналда. Яки тәрбиячеләр мин беләм үз дәресләрендә дә шулай ук журналны кулланалар һәм балаларга бу бик ошый. Иң мөһиме, бала кече яшьтән татар телендә белем ала. Сабантуй журналы ул инде олылар журналы. Ни өчен шулай дип әйтәм, чөнки безнең укучыларыбыз алар инде мәктәптә укый. Алар башлангыч һәм урта мәктәптә укучы балалар өчен ул шулай ук мультимедиа, ягъни һәр битендә диярлек безнең төп героебызны төрле сәхифәләрдән шулай ук QR-код бирелгән һәм аның аша biz инде Сабантуй журналының YouTube каналына кіріп, төрле видеолар белән таныша алабыз. Мәсәлән, сезнең балагыз кул эшләре белән шөгыльләнә икән. Рәхим итегез, журналыбызда шуның фотосы, тексты булачак, әнди QR-кодта кул эшләнмәсенең төгәл видеосы. Пешекче икән ул, IT технологиялар белән кызыксынамы? Һәр бала өчен журналда кызыклы сәхифә булыр. Һәм шуны әйтеп китәргә кирәк. Журналны без олылар түгел, балалар үзләре чыгара. Яки безнең төп авторларыбыз ул нәкъ менә балалар. Бүгенге замана укучылары алар журналны укып кына түгел, карый да алалар. Балаларыбыз исән-сау, сәламәт булсын, гаиләләребез имин булсын. Салават күпере һәм Сабантуйның дуслары булыгыз, укучылары булыгыз. Рәхмәт.